Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Бер тәүлек эчендә әзер була. Чаллыда коронавируска анализ бирергә мөмкин. Карантинга карамастан картиналар галереясында күргәзмәләр дәвам итә, әмма онлайн рәвештә. 41 килограммлы бәхет Тулпар от спорты мәктәбендә дөя туды. Хәзер коронавируска анализларны яшәү урыны буенча поликлиникада тапшырырга мөмкин. Бу хакта Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков хәбәр итте. Моңа кадәр мондый тестны Новосибирскида гына тапшырырга мөмкин иде. Чаллыда коронавируска тестны кайда һәм ничек узарга мөмкин булуын Лилия Гатина ачыклады. Чаллыда коронавируска анализны хәзер үк тапшырырга мөмкин, тик әлеге анализны хастаханәгә эләккән очракта гына түгел, табибның шикләре тугач та биреп була. Әлеге коронавируска каршы анализны шәһәрнең йогышлы авырлар хастаханәсендә генә биреп була. Бирдә тест режимында лаборатория эшли. Если реально больной пациент и еще и прибывший из-за рубежа, он госпитализируется в инфекционную больницу, у него производится забор анализов, и вот от таких пациентов мы анализ забираем и везем их в город Казань, в Роспотребнадзор. Вирусны билгеләү өчен борыннан үрнәк алалар. Анализ тапшырганнан соң материалны Татарстан гигиена һәм эпидемиология үзәгенә озаталар. Анализ нәтиҗәләре тәүлек дәвамында әзер була. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллы табиблары бүтән дөньядагы коллегаларына кушылды. Кама аръягындагы иң зур ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең медицина персоналы безнең шәһәрдә беренче булып халыкара флешмобка кушылдылар. Табиблар "Без сезнең өчен эштә калдык, сез безнең өчен өйдә калыгыз" дип исемләнгән видео яздырды. Бу бигрәк тә күптән түгел имин булмаган эпидемиологик вазгыять булган чит илләрдән кайтучыларга кагыла. Флешмобны хуплаучылар арасында Уфа, Саратов, Түбән Новгород, шулай ук Италия, Норвегия, Израиль, Германия һәм башка илләрдән табиблар бар. 24 мартка булган мәгълүматларга караганда, Россиядә коронавирус инфекциясе белән зарлануның 495 очрагы ачыкланган. Татарстанда COVID-19 диагнозы белән 7 пациент теркәлгән. Алар Казанда дәваланалар. Чаллыда коронавирус белән авыручылар юк. Карантин вакытында күбрәк өйдә торсыннар өчен өлкән яшьтәге кешеләрне диспансерлаштыру да вакытлыча туктатыла. Россия Федерациясе хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин тиешлечә буйрыкка кул куйды. Бу халыкның сәламәтлеген саклауны тәэмин итү һәм яңа коронавирус инфекциясе таралмасын өчен эшләнелә дип белдерде ул. Әлегә профилактик медицина тикшерүен яңадан башлау вакыты турында хәбәр ителми. Чаллыда яшәүче ханым мошенникларга 1,5 миллион сумнан артык акча күчергән. Бу юлы җинаятьчеләрнең хәйләсенә көллият укытучысы эләгә. Полициягә 29 яшьлек шәһәрдәшебез аңа карата үзенә билгесез затлар тарафыннан мошенник гамәлләр кылу турында гариза белән мөрәҗәгать итә. Зыяны күрүче телефон номерына шалтыратуларын сөйли. Ират үзен Россия банкларының берсеннән дип таныштырган һәм аның банк картасы белән операция ясарга омтылуларын әйткән. Моннан тыш шалтыратучы башка банкларның счетлары һәм банк карталары булуы һәм карталарда һәм счетларда булган суммалар белән кызыксынган. Аферист гариза бирүчегә уларның банкында банк хезмәткәрләре тарафыннан акча урлау очраклары ачыклануын һәм хәзерге вакытта эчке тикшерү алып барылуын аңлата. Шуңа бәйле рәвештә кызга акчаны саклык счетына күчерергә кирәк дигән. Курыккан шәһәрдәшебез банк бүлекчәсенә китә, бөтен акчаларын ала һәм җинаятьченең күрсәтелгән счетларына аңа таныш булмаган кешеләрнең исемнәренә сала. Шул рәвешле укытучы акчаларыннан кулак каккан. Әлеге факты буенча җинаять эше кузгатылган. Кысла тоткан өчен җинаять эше 1960 елгы Иратны транспорт полициясе хезмәткәрләре һәм Росрыболовство вәкилләре тоткарлаган. Ул Түбән Кама акваториясендә законсыз кысла тоткан. 60 яшьлек Иратта 471 дәнә кысла табылган. Зыян күләме 54 мең сумнан арткан. Хәзер ир кешегә 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный.
Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, кишатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы 2020 елда безнең ишегалды программасы буенча ремонтланачак ишегаллары исемлеген раслады. Исемлеккә чалудан 218 ишегалды кергәне Татарстан Республикасының Дәүләт Советында Бердәм Россия фракциясе депутатлары ишегалларны яңарту буенча яңа республика программасын эшләү инициаторлары булды. Инициатива Рөстәм Миңнеханов тарафыннан хупланды. Проектны тормышка ашыруда күп фатирлы йортларда яшәүчеләр үзләре дә актив катнаша. Республиканың барлык халкыннан мәгълүмат җыю өчен анкета эшләнде. Шәһәрдән картиналар галереясы экскурсияләр үткәрүне дәвам итә, әмма онлайн режимда. Рәссамнарның иҗаты белән хәзер дистанцион рәвештә танышырга мөмкин. Мондый карарны бөтен дөнья буенча музейлар кабул итте. Шул исәптән Мәскәүдә Третьяков галереясы, Санкт-Петербургта Эрмитаж, Нью-Йорктагы Метрополитен музей, хәтта танылган Париждагы Луврда. Экскурсияләр ничек оештырылган алдагы сюжетта. Карантинга бәйле рәвештә картиналар галереясы сәнгать яратучыларны үзендә кабул итми, тик күргәзмәләргә шәһәрдәшләр дистанцион режимда эләгә ала. Экспозициялар белән мәдәни учреждение сайтында, шулай ук социаль челтәрләрдә танышырга мөмкин. Хәзерге вакытта халык рәссамы Әхсән Фәтхетдинов иҗаты буенча экскурсия үткәрелә. Ул 29 мартка кадәр уза. Здесь представлено более 20 работ художника, которые рассказывают о его работах по серии «Иоля» духи и работы, которые относятся к декоративно-прикладному искусству. Это резьба по дереву. Сами живописные работы, они украшены такой красивой рамой, которая составляется из резьбы и надписей. Моннан тыш картиналар галереясы укучылар һәм аларның әтиәниләре өчен каникуллар вакытында ял оештыра. Мәдәният учреждениесе хезмәткәрләре мастер-класслар үткәрәчәк. Онлайн режимда барлык теләүчеләрне кул эшләренә өйрәтәчәкләр. Мастер-классның иң кызыклылары ул менә кофе банкаларын мотор итеп бизәү, аннарысын төрле формадагы уенчыклар ясау, һәм инде экологик яктан бик кызыклы мастер-класслар әзерләнә. Виртуаль экскурсиялар һәм мастер-классларны чиратлаштырырга планлаштыралар. Беренче укуларны онлайн режимда җомга көнне үткәрәчәкләр. Чалда күргәзмәләрне тарихи туган якны өйрәнү музеенда да дистанцион рәвештә күрсәтергә булганнар, тик фото форматында. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәрдәшләребез өчен күңелле яңалык. Тулпар ото спорт мәктәбе каршындагы зоопаркта дөя туган. Аңа Тулпар дип кушамат биргәннәр. Буе 122 см, авырлыгы 41 кг. Аны Мәдинә исемле дөя тудырган. Әлеге хайваннар Тулпар от спорт мәктәбендә 8 ел яши инде, әмма нәсел арту очрагы беренче тапкыр теркәлгән. Статистика буенча дөяләрнең йөклелек чоры 13 ай дәвам итә. Алар 2 елга бер генә нәселен арттыра. Әлеге Тулпар кечкенә, ныгымаган, әмма тиздән журналистларны аның белән таныштырырга вәгъдә иттеләр. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. В глазной клинике Газизовых акция. Скидка на лечение детей 10%. Новый город 1408. Телефон в Челнах 35 75 75.